Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar radyosunda. Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar radyosunda. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Хәерле иртә, дуслар! Эфирда Кайнар хит һәм мин Ләйсән Гарифуллина. Бүген август айының соңгы көрәш көне һәм инде әлбәттә нәкъ менә бүген тапшыру азагында без август айының җиңүчесен бергәләшеп билгеләрбез һәм Болгар радиосы милли музыка премиясенә тагын бер кандидатны теркәячәкбез. Ә инде ел азагында без әлеге лауреатларны зур сәхнәләрдән котларбыз һәм аларга дан җырларбыз. Әлеге зур вакыйгага нибары 4 айлап вакыт калып бара, ә әлегә без август айының катнашучыларын барлыйбыз. Һәм иң элек гадәттәгечә бүген тавыш бирү тәртибен исегезгә төшерәм. Һәр бер җырга үзенең телефон номеры бирелгән. Җыр барышында һәм тапшыру барышында яраткан җырыгызның номерын и телефоннарыннан сез бушлай җыеп аларга тавышлар бирә аласыз. Шулай ук һәр бер җырның үзенең коды бар, бу махсус код, дуслар. Аларны исә сез 5577 саннарына ТНВ сүзеннән соң буш ара калдырып язып җибәрә аласыз. Бу саннар шулай ук санала һәм инде шуны да искәртеп үтәргә кирәк, тавыш бирүгә безнең бернинди катнашыбыз да юк. Казан, Казан, әйтә азан, балкый яшьлек утлары. Казан яна зур бәйрәмгә әзерләнә. Юк, дуслар, бу юла чемпионат ярышлары да түгел, Европа берлегенең ярышлары да түгел, ниндидер зур дөнья күләмендәге уеннар да түгел, ә нәкъ менә үзенең туган көненә әзерләнә Казаныбыз. Республика көне һәм шәһәр көненә. 30 августта мәркәзебез яна матурланып, нурланып, күп кенә кунаклар һәм инде матур теләкләр кабул итәчәк. Безнең катнашучыларыбызның күбесе башка авыл районнарда, башка шәһәрләрдә туып үскән кешеләр, һәм инде аларны Казан ничек кабул итте икән? Гомумән шушы шәһәргә беренче тапкыр аяк баскач, аларның тәэсирләре нинди булды икән? Без бүген нәкъ менә шул турда белешергә булдык. Актанышлар Казанны бик ярата, Казанга яшь килә. Шулай ерак араларны якын итеп бик яшь килгән Ринас Әхмәтов та Казанны бик ярата. Рәхәтләнеп киләм, дуслар белән аралашам, истәлекле урыннарда булырга яратам дип сөйләде. Ләкин мин Казанда яшәмәс идем ди ул. Үземнең актанышымнан да матуррак җир юк дип сыры белән дә уртаклашты. Хәер, чыннан да һәр бер кеше өчен үзенең туган ягы кадерле шул инде. Инде Ринас Әхмәтовның җырына күчәбез, дуслар. Ул башкаруындагы җыр ошаса, экрандагы номерларны и телефоннарынан бушлай җыя аласыз һәм тавышлар бирә аласыз. Шибәрлеген күреп хәйран калам, нуры бөркелә асы йөзеңнән. Әйтчиркәм нинди гүзәл гөлсин, кайсы бакчаларда үселгән. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгасың минем каршыма. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгасың минем каршыма. Уйларым
Кочагыма алып иркәлимен, иреннәрең татлы балгына. Гомерлеккә мине сөеп туймас, назлы гөлем булып калгына. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгарсың минем каршыма. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгарсың минем каршыма. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгарсың минем каршыма. Ак розалар тотып киләм сиңа, ашкына җан йөрәк ярсына. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгарсың минем каршыма. Мәхәббәтем алихасы булып, син чыгарсың минем каршыма. Син чыгарсың минем каршыма. Әйткәнемчә, дуслар, бүген катнашучыларыбыз өчен бик мөһим көн, шуңа күрә бүген аеруча да тавышларыгызны жәлләмәсәгез иде. Бу минутларда инде Ринас Әхмәтов безнең 115-кә якын тавыш җыйды. Әле вакыт бар, әле тагын да күбрәк сез аның өчен тавышлар җибәрерсез дип ышанып, өметләнеп калабыз. Башкортстан якларыннан булган бәхетле төркеме егетләре өчен Казан әлегә ят шәһәр, алар безнең шәһәрдә бик сирәк була, һәм инде урамнарны да, биналарны да әле яңа күреп, сокланып, әле яңа гына танышып йөриләр. Бу көннәрдә дә Болгар радиосына килеп киттеләр, искиткеч матур, шәп кенә күңелле, кызыклы интервью бирделәр. Шулай итеп, әлем дуслар ТНВ каналына да килеп, кунак булып китәрләр, без моңа ышанабыз. Әлегә дуслар, без үзебезнең проектта бәхетле төркеменә уңышлар теләп калабыз, сездән тавышлар өмет итәбез. Бәхетле төркеме бу минутларда 150-гә якын тавыш җыйды. Алга таба да әле тавышлар килер дип ышанабыз. Алга барабыз дуслар, без турыдан-туры эфирда эшлибез. Казан кызы Алсу Гыйздатуллина безнең Казаныбыз көннән-көн матурая, чәчәк ата. Ләкин элеккеге Казан үзенчәлеге белән матур иде дип үз карашын белгертте. Ә менә тормыш иптәше Флорид тумышы белән Тукай районы Күперле авылыннан. Ләкин Казанга ул кечкенә төрле конкурсларга килергә, төрле конкурсларда катнашырга дип килеп йөри торган булган. Шуңа күрә Казан белән танышкан беренче көннәрен һәм алган тәэсирләрен бөтенләй үк хәтерләми дисәк тә бер дә ялгыш булмас. Аның каравы хәзер яшьләр Казанда төпләнеп яшиләр һәм иҗат итәләр. Безнең проектта без аларга әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Бүген исеңдәме Иркәм исемле җыр никадәр тавыш җыяр икән, карап карарбыз. Иркәм җир читенә китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне санар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне санар өчен генә кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән бер-береңне якын итүләр.
Başka türlü sayrı kışları. Yüretmesin mehabetine sınao, yanlarımdağına buldarım. Mehabetine sanar için güne, gerek tügül yürek gitüler. Şide var canım tenin bilen, birbirine yakın itüler. Mehabetine sanar için güne, gerek tügül yürek gitüler. Şide var canım tenin bilen, birbirine yakın itüler. Şide var canım tenin bilen, birbirine yakın itüler. Şide var canım tenin bilen, birbirine yakın itüler. Birbirine yakın itüler. Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar Radyosu'nda. Kaynar hit, kaynar hit. Bulgar Radyosu'nda. Кайнар хит тапшыруын алга таба дәвам итәбез, дуслар. Тапшыру азагында нәтиҗәләр булачак. Шулай булгач, аеруча актив булыгыз. Булгар кызлары төркеме солисткасы Айгөл Утлаева үзе Лениногорский кызы. Ә менә Казан белән ул 11-12 яшендә таныша башлый. Ул көннәрне мин бик яхшы хәтерлим. Ул вакытта татар теллек лицейна укырга кердем һәм нәкъ менә шул вакыттан Казан матурлана, үзгәрә башлады дип хатирәләре белән уртаклашты җырчы. Инде Казанны бик тә яратуын һич кенә дә яшерми. Бигрәк тә аның төнге утларына мөкибән. Төнге Казан һәр вакытта да үзенә тарта дип уртаклашты ул безнең белән. Булгар кызлары төркеме башкаруындагы җыр ошаса, дуслар, экрандагы номерларны җыеп, бушлай тавыш бирегез.
birgene Birlegeneme birlegen Sağına birdine birgene Birlegeneme birlegen Sağına birdine birgene Birlegeneme birlegen Sağına birdine birgene Bugün dinle düşlerimde seni gördüm birgenem Bugün dinle düşlerimde seni gördüm birgenem Sen doğru şemini canım güya bora birlegen Birlegeneme birlegen Bik sağındım birgenem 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 Birlegende gözlerini bik sağındım birgenem Birlegende gözlerini bik sağındım birgenem Suyum diyen sözlerinde kabar beni jürbelen Birlegeneme birlegen sen bitmeyeme birgenem Bulgar kızları türkümüne de bir күп тавышлар килеп иреште. Siz bugün ayrıca da aktif şuşa, aktiflik tapşırı ahırına kadar düşmesini deyip tilibez. Hem de elbette alğa tabada sizden katnaşuşlarımız için көп itip тавышлар kütüp kalabız. Тавышлар degenden eydegzeli birgeleşip tağın bir kat turnir tablitsasına көз salıyıq. Hem birinci orunda kimni ko'rabız biz dostlar? O Murat Gaysin birinci orunga, birinci basqıçlarga менә шулай бәреп кергән 5000-дән артык тавыш. Күргәнемчә, икенче урында безнең Динара Рәхимова. Инде Мәскәүләрдә актив катнаша башлады дисәм, бер дә ялгыш булмас. Икенче урында нәкъ менә Динараны күзәтәбез. Һәм өченче урында Алсу һәм Флорид Гыйздатуллиннар. Дуслар, менә алар сезгә кирәкле телефоннар, сез аларны язып ала аласыз һәм тапшыру барышында яраткан, ошаган җырыгызга тавышларыгызны бушлай үй телефоннарыннан шушы телефоннарны җыеп инде тавыш бирә аласыз. Без алга таба дәвам итәбез, дуслар. Инде әйткәнебезчә, Казаныбыз зур гына бәйрәмгә әзерләнә. 30 август көнне республика һәм шәһәр көнендә Болгар радиосы
базасында сезне зур концертка чакыра. Пирамида концертлар залында узачак әлеге зур тамашада бар тик сез яраткан катнашучылар, сез яраткан башкаручылар, җырчылар катнашачак. Рәхәтләндереп күңел ачарбыз, бәйрәм итәрбез. Кичке сәгать 6-да башларбыз. Килегез, дуслар, яшь чикләве 6+. Әлеге бәйрәмне нәкъ менә 30 августта уздыру бик матур традициягә әверелде. Һәм инде бу бәйрәм һәр вакытта да зур аншлаг белән үтә. Бу тамашаны сез дә күрергә тиешсез. Без дәвам итәбез, дуслар, һәм инде бу минутларда Озат Фазлыев башкаруындагы җырга күчәбез. Аның телефоны шулай ук сезнең экраннарда пәйда булыр, һәм сез шулай ук Озатка да тавышлар юллап җибәрә аласыз. Gele yılımayıp tırsın deysen minin yüzler Sina qarab tırsın deysen minin gözler İşitirge tilesen sin matur sözler Yaratkına, yaratkına, yaratkına Kiregiken minim sina sağınıva Seni kebek mehabetke tabanıvan Ömür boyu sinağına tabanıvan Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayın deysen birazına Küngeline tutsun deysen gelin aslına Yürekleri de kalsın deysen Yaratkına, yaratkına, yaratkına Süzülerimini küngeline salsın desen Yaratılan kabul etip alsın desen Yine şemden mengelikке kalsın desen Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayın deysen birazına Küngeline tutsun deysen gelin aslına Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Geri yalamayıp tırsın deysen minim yüzler Sina qarab tırsın deysen minim gözler İşitirge tilesen sin matur sözler Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayın deysen birazına Küngeline tutsun deysen gelin aslına Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Hallerini anlayın deysen birazına Küngeline tutsun deysen gelin aslına Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Yaratkına, yaratkına, yaratkına Yürekleri de kalsın deysen gel yazgına Yaratkına, yaratkına, yaratkına
Азат Фазлы фанатлары бирешергә бер генә дә теләми, бу минутларда Азат 500-гә якын тавышы җыйды. Алга таба да әле күп итеп тавышлар килер дип көтеп калабыз дуслар. Без алга таба дәвам итәбез. Инде Казанны бик тә яратам. Казансыз яши алмыйм дип үзенең фикерләре, уйлары белән уртаклашты. Бик күп шәһәрләрдә булып кайткан Ләйсән Гыймаева. Әлеге көнгә кадәр Казаннан да матуррак шәһәр күргәнем юк ди ул. Әле студент чакларда ук Ленин бакчасы каршында урнашкан тулай торакта яшәгән Ләйсән рәхәтләндереп Бауман урамыннан йөри идек. Узган көнгә нәтиҗәләр ясап тагын бер кат күз уңыннан уздыра идек. Аннан китә идек Камал театры каршына, андагы фонтаннар күңелгә тынычлык иңдерә иде дип, менә шулай студент чактагы хатирәләре белән дә уртаклашты. Стипендия алган көнне Шерек күлдә урнашкан пиццерияга бара идек дип, анысын да искә алды. Ләкин әйтергә кирәк, Ләйсәнгә хәзерге Казан күбрәк ошый икән. Безгә аның башкаруындагы җыр ошый, һәм инде без сездән тавышлар көтәбез. Койнар хит тапшыруын алга таба дәвам итәбез дусларым.
Казанда инде 9 елга якын яшәүче Мурат Гайсин Казанга иң беренче тапкыр 2006 елда килгән була. Аны үзенең концерт труппасына Гүзәл Уразова белән Илдар Хакимов чакырып алган була. Хәмидә нәкъ менә шул вакыттан Мурат Казанны үз итә, якын итә. Казаныбыз нык кына матурланды. Чит ил туристлары бик ярата. Казан хәзер Европа илләрендәге шәһәрләрне хәтерләтә дип сөйли ул безгә үзенең уй кичерешләрен. Ләкин үзенең шәһәрендә үпкәләтәсе килми. Уфада минем әнием, апам, туганнарым яши. Анда кайткан сайын үземә энергия алып кайтам дип сөйләде ул безгә. Мурат Гайсин күп кенә атналар дәвамында беренче урынга менергә теләгән иде һәм менә ниһаять бүген беренче урынга бәреп чыга алды шикелле, ләкин тапшыру азагына кадәр анда торып кала алырмы? Нәкъ менә шушы сорау безне бик тә кызыксындыра. Әлегә җырын тыңлыйбыз. Yağla yırak-yırakda Köyge mıngsibə Kökten yıldızlar Mağlı jarıtın alay Kuşalap jaralay Üz yılın taba Hatta yılsızlar Mağlı jarıtın alay Kuşalap jaralay Üz yılın taba Hatta yılsızlar Yıldızlar sipiken sirli manlarda Ekiyetke dini süyükeyedir Kulumda garımın amanlar ağılar Şırlı min tügel süyüzedir Bəxtimine Əkiyyətdəyki ağlar Sürməsin balıqa yanşı yıldızım Minem yazmışım sində şağlar Sürməsin balıqa yanşı yıldızım yazmışım sində şağala Minim yazmışım sində şağala Minim yazmışım sində şağala
Біз бүгін нурлы, яқты, яратқан Казаныбыз турында сөйләшәбез. Казанны бик яратам, ләкин 3-4 көн қонақ булып кайтканнан соң шаллымны сагынам дип сөйләде безгә чираттагы катнашучыбыз Айгөл Шәйхетдинова. Бәлки, әле кайчанда булса балалар үскәч күчеп тә килербез, ләкин без әле күчәргә әзер түгел дип, инде куй фикерләре һәм планнары белән дә уртаклашты. Шулай да Казанда иң матур мизгелләре узган бит яшьләрнең. Нәкъ менә Казанда Айгөлгә тормыш иптәше Ришат беренче тәкъдимне ясаганда. Казанда якын дуслары төпләнеп яшиләр. Әйе, бу яшьләрне дә Казанны үзенә тарта. Без исә, дуслар, Айгөл башкаруындагы Рәхмәтле мен Худаема җырына тартылабыз һәм тавышлар бирәбез. Рәхмәт Ходай исәнлегем өчен, бер аркы таңнар атканга. Тормыш ыгы-зыгысыннан арып, якыннар янына кайтканга. Рәхмәт Ходай җирнең матурлыгын үз күзләрем белән күргәнгә. Тормышымның сукмаглары буйлап үз аягым белән йөргәнгә. Рәхмәт Ходай җирнең матурлыгын үз күзләрем белән күргәнгә. Тормышымның сукмаглары буйлап үз аягым белән йөргәнгә. Рәхмәт Ходай газиз йортларымда, әткәй, әнекәй мине көткәнгә. Рәхмәтеңнән ташлама син, Раббым, гомер юлларымны үткәндә. Рәхмәт Ходай балаларым өчен, алардан да газиз кем барсын. Günahlarını Rabbim Allah'ım, yamanlıktan bizni saklasın. Rəhmət Xuday balalarım üçün, onlardan da gaziz kim varsın. Kişir günahlarını Rabbim Allah'ım, yamanlıktan bizni saklasın. Җирнең матурлыгын үз күзләрем белән күргәнгә. Тормышымның сукмаклары буйлап үз аягым белән йөргәнгә. Рәхмәт Ходай балаларым өчен, алардан да газиз кем барса. Günahlarını Rabbim Allah'ım, yamanlıktan bizni saklasın. Kişir günahlarını Rabbim Allah'ım, yamanlıktan bizni saklasın.
Күпләр Казан матур шәһәр, якты, нурлы шәһәр, рәхәт шәһәр ди. Әміне Илшат Валиевтән безнең мәркәзебез Казан бөтенләй башка хисләр уяткан булган. Мин Казанга 1999 елда килдем. Һәм инде минем яшь күңелдә туган Казан образы чынбарлы Казан белән бөтенләй дә туры килми иде. Тар һәм сыры урамнар, җимерелеп барган иске йортлар, пычрак тукталышлар, шотыр-шотыр йөри торган трамвайлар һәм инде өстәвенә бер танышым да юк. Кем белән аралашырга, ничек эш эзләргә, ашарлык булса да каян акча табарга. Менә шушы гади генә тормышчан сорауларны һәр вакытта күңелне сыкрата иде дип ачынып сөйли безгә Илшат Валиев. Ләкин шулай да Башкортстан егетләре артта калганнардан түгел, инде ничек нинди юллар таптавын, ничек җиңүләргә ирешүен һәм Казанны ничек ярата башлавын Илшат Валиев бәйнә Instagram битендә язган дуслар, кіріп, укып, лайклар куеп чыга аласыз. Ләкин аңарчы, әлбәттә, кайнар хитта катнашучы Ой җаны исемле җырына тавышлар биргә онытмагыз. Ufa Kazan yollarının bağanaları şırşı, Ufa Kazan yollarının bağanaları şırşı. Ey bağanalar şırşı, başka yığamınlar düşse sinde bulursun şırşı. Sinde bulursun şırşı. Jırlı gali birine tügeri gene, Jırlı gali birine tügeri gene. Hey birine tügeri gene, siz dostlarga jırla o demleri zık şekilli. Vay canı demleri zık şekilli. Jırla deyip eytesiz sizgen indi jır kirek. Jırla deyip eytesiz sizgen indi jır kirek. Hey sizgen indi jır kirek. Siznin alda jırlarga sandık açtırı kirek. Vay canı sandık açtırı kirek. Jırlıyımızda bizde jırlar bitmez şekilli. Jırlıyımızda bizde jırlar bitmez şekilli. Jırlar bitmez şekilli. Jırlağında birgende yaşlı bitmez şekilli. Vay canı yaşlı bitmez şekilli. Ey mayute de jejite. Ey mayute de jejite. Ey mayute de jejite. Mayutkenge kaygırmağızı bizning yaşkı mürüte. Oy canı bizning yaşkı mürüte. Bizning yollar qo'yi ulani qora butarga kerak. Bizning yollar qo'yi ulani qora butarga kerak. Ey qora butarga kerak. Jır siymagan, jır bilmagan bizning yoqlarda siyrak. Oy canı bizning yoqlarda siyrak. Jır siymagan, jır bilmagan bizning yoqlarda siyrak. Oy canı bizning yoqlarda siyrak. Oy canı bizning yoqlarda siyrak.
Кайнар хит тапшыруын алга таба дәвам итәбез, дуслар. Без турыдан-туры эфирда эшлибез, шуңа күрә тавышларны сез турыдан-туры бирә аласыз. Алга таба дәвам итегәле. Илебезнең баш каласы Мәскәүдә туып үскән Динара Рәхимова да Казанны бик тә яратуын, үз итүен сөйләде. Казан концертларында чыгыш ясаганда "Син Казан кызыдыр, Мәскәү баласы өчен син артык йомшак" дип әйтүчләр байтак дип сөйли Динара Рәхимова. Үзе исә иң беренче тапкыр Казанга 2016 елның майында килгән була. Һәм инде мондагы парк скверларга, мондагы матурлыкка, чисталыкка мөкиббән китә ярата башлый. Мәскәүмне дә үпкәләтәсем килми, ләкин анда хәрәкәт, динамика, ә менә Казанда тынычлык иңдерелә дип безгә үзенең үз фикерләрен сөйләп бирде җырчы кыз. Кадерле дуслар, инде кайнар хитта катнашучы соңгы җырчыбызга күчәбез. Аның башкаруындагы җыр ошаса, экраннардагы номерларны үй телефоннарыннан бушлай җыя аласыз. Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә Киләчәкнең ишекләр ябык, белмисең кайчан булыр ачык. Нәрсә язылган бу тормышта, санарак белерсең ашыкма. Авырлыклар булса да уза, дөньялар шулай гына бара. Яңгырлар узгач кояш чыга, җылытып хыялны яктырта. Ышануың бетсә дә
Кайнар хитта катнашучы җырлар нәкъ менә шушылар иде, дуслар. Инде җиңүчене дә билгеләр вакыт. Аның исемен сез беләсезме? Әлегә мин дә белмим. Реклама чыгарышыннан соң белербез. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Эх, тормыш мизгел, бит шул мизгелне бераз гына булса да тотып каласы килә, ләкин юк, дуслар, инде безнең тапшырыбыз ахырына якынлашты. Инде нәтиҗәләр ясыйк әле. Безнең беренче атналарда җиңүче кем булган икән соң һәм кем никадәр тавыш җыйган икән. Бүгенге җиңүчебезне билгелибез. Бүген Мурат Гайсинны без күрәбез. Беренче баскычка тәки бәреп чыкты һәм инде әлбәттә ул бүген беренче. Атна дәвамында исә безнең беренче атнада Динара Рәхимова булган, икенче атнада да, хәтта өченче атнасында да Динара Рәхимова беренче урыннарны яулап барган, ләкин дүртенче атнада инде Мурат Гайсин 9000-нән артык тавыш белән беренчелеккә бәреп чыкты. Бу айның җиңүчесе, август айының җиңүчесе Мурат Гайсин. Ихлас күңелдән тәбрик итәбез егетебезне һәм инде алга таба да зурдан-зур уңышлар теләп калабыз. Кадерле дуслар, без бүген сезнең белән Казаныбыз турында сөйләштек. Чыннан да Казан искиткеч матур, нурлы шәһәр. Казаныбызны яратыгыз һәм инде аның истәлекле урыннарында мөмкин кадәр ешрак булсагыз, үзегезгә күңел ләззәте алырсыз. Бүгенгә без сезнең белән сау булашабыз. Җәй белән генә түгел, август белән дә сау булашабыз, дуслар. Инде киләсе очрашуыбыз көзнең беренче көнендә булачак. Яллар күңелле үтсен. Матур көннәр сезгә. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә.